Кичәгенә безнең район башлыгы Ингер Фаттахов янында үзебезнең төп мәктәпләрнең һәм 2 башлангыч мәктәп балалар бакчасының эшчәнлегенә отчет куелды. Алдагы уку елына перспективалар ассызыклап үтелде һәм һәрбер мәктәп җитәкчесенә тәкъдимнәр әйтелде. Биредә инде безнең район башлыгы белән бергә Мәгариф идарәсе җитәкчесе Вера Хаева катнашты. Шулай ук безнең инде аның урынбасарлары һәм инде ветеран укытучыларыбыз һәм мәктәп директорлары да катнашты. Киләчәктә инде без бердәм дәүләт имтиханнары беткәчтен база мәктәпләрен һәм шулай ук юртлыцо булган балалар бакчаларының да еллык отчетларын тыңлаячакбыз һәм шулай ук инде үзебезнең тәкъдимнәребезне әйтәчәкбез. Отчетлар вакытында инде мәктәп эшчәнлеге уч төбендәге кебек күренә, аларның нәрсә белән шөгыльләнгәннәре, кайсы мәктәптә ничегрәк эш куелган, нинди технологиялар, методика белән укытып яталар. Шулай ук укыту белән беррәттән тәрбия юнәлештә күренә. Мәктәпнең инде күрсәткечләре, һәрбер мәктәпнең үзенең юнәлешләре шушы отчет вакытында чагыла. Мәктәп җитәкчеләре һәрберсе дә бик яхшы итеп әзерләнеп килгәннәр. Әйтергә кирәк инде һәрберсенең үзләренең уй-фикерләре тыңлана, үзләренең проблемалары, шушы проблемалардан чыгу юллары шишелә. Һәм инде менә шушы уку елы инде быел авыр булды дип әйтергә кирәк. Менә шушы пандемия белән, коронавирус белән инде безнең дистант укуга күчүдә инде бер никадәр авырлык тудырды. Ләкин инде менә шушы мәктәп җитәкчелегенең эш нәтиҗәсе дип әйтергә кирәк инде. Аларның коллективларның бердәм эшләү нәтиҗәсендә алар инде шушы авырлыкларны җиңеп чыктылар, уку елын яхшы тәмамладылар. Безнең инде быел төп дәүләт имтиханнары булмады бит инде. Бердәм дәүләт имтиханнары нәтиҗәләрен көтәбез. Беренче нәтиҗәләр безнең 17-се килә башлаячак. Һәм соңгы имтихан инде безнең 24 июльдә тәмамлана. Шушы имтихан нәтиҗәләре килгәч инде база мәктәпләрендә тыңлап үтәбез. Менә башка районнар белән сөйләшеп торабыз һәр вакытта да. Безнең районда шушы мәгариф иң беренче планга куелган. Һәр вакыт бөтен проблемалар белән кызыксынып, һәр мәсьәләне шишеп баралар безнең район башлыгы Ингер Фаттахов һәм аның урынбасары Ләйсән Фат кызы Нурлыевага рәхмәтләрне әйтәсе килә. Чөнки алар һәрбер проблемага шишу юллары табалар.